Кесәдә паспорт, йөрәктә моң. Саплык авылының чуашлар ягыннан Николай Кудряшов бу. Тавыш бирер өчен дуслык күпереннән уза. Әмне татарлар ягыннан күрше Равия Вәлиева. Шулай гадәтләнгән монда. Тавыш бирергә бергә йөриләр. Selmisi. Сайлауга барабызмы? Барабыз. Паспортың алдыңмы сен? Паспорт кесәдә. Мин дә алдым. Бәйдә китте барабызса. Шүпрәле районының Саплык җирлегендә 1230 кеше яши. Татарлар да, чуашлар да тавыш бирү зур җаваплылык диләр. Аеруча пандемия чорында битлек, перчатка, иң мөһиме куркынычсызлык. Мин балалар бакчасында тәрбияче булып эшләйм. Шуңа күрә конституциядә үзгәрешләрне бик хуплыймын балалар өчен. Без авылда яхшы яшибез, тату яшибез. Biz bunu saylarga keldik. Халык içinde garmonlar белән уйнап, моны Узган елның 4 ноябрь бу халык бердәмлеге көне. Саплык халкы бөтен бәйрәмнәрне шулай билгеләп үтә. Дуслык күперендә Сабан туйда, Акатуй да уза. 95 метрлы корылманы ике авылны аерып торган чокырны төзекләндереп махсус салалар. Күршедән күршегә нигә әле урау юлдан йөрергә. Ике ярны тоташтыручы әлеге дуслык күпере Шүпрәле районы өчен генә түгел, бөтен Татарстан өчен уникаль объект. Чөнки ул русларның, татарларның, чуашларның һәм башка төрле милләт вәкилләренең бергә ярдәмләшеп яшәвен символлаштыра. Пандемия булмаса, бүген әлеге күлдә тагын да күбрәк кеше ял итәр иде, тик әлегә ярамый. Кызлар, татарча җырларында беләсезме соң? Сегодня день голосования. Бүген тавыш биргән көнне элекеге кебек, бөтен авыл белән чыгып йөри алмыйбыз. Куркынычсызлык чараларын күрәбез. Шуңа да карамастан, совет чорындагы сыман һәрберсе күтәренке кәефтә үзен бәйрәмчә хис итә. Проголосовали в первый же день, 25-го. За свое село держимся как одна семья. Чиркәү яннарында һәйкәл тирәсендә җыештырдылар. Өмә гөрләп бара. 7 гектар җирдә җиләк тә үстерәләр әле монда. Аны җыярга да өлгерәләр. Здесь у нас могут быть и русские, и чуваши, и татары. Мы можем и по-татарски разговаривать, и по-чувашски разговаривать. Әмәләрдә һәр вакыт бергә җыелабыз. Тавыш бирергә дә бергә йөрибез. Хезмәт сөючәнлек үрнәге бу. Һичшиксез төрле милләт вәкилләрен шушы тылсымлы дуслык күпере берләштерә. Бүгенге тавыш бирү шушындый дуслык үрнәкләрен тагын да арттырыр дип ышаналар. Шүпрәле районыннан Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.